Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Фәйзелхак абый, безнең менә тарихи мәдәни манзара дигән тапшырулар циклы бар. Шу Аксу студиясе алып бара. Менә шуның чираттагы тапшыруы бу. Шунысы кызык, бүген бүген Актанышта туган як тарихын өйрәнүчеләрнең төбәк ара конференциясе бара. Без менә инде шушы төбәк ара конференциянең бер секциясе Аксу студиясендә дип хис итик үзебезне. Рәхмәт. Менә сез, минем белүемчә, авыл, авыл тарихлары язуга алынган беренче тарих фәннәре докторы. Чөнки башка галимнәр, фән кандидатларының хәзер барлыкка килде инде китаплары, үз авылларының тарихын гадәттә язалар. Гадәттә авыл тарихын язуга ничектер бер кечкенә вак эш итеп карыйлар иде. Ә сез менә кечкенә вак эш дип тормадыгыз, алындыгыз. Сөбханалла, рәхмәт. Инде бүгенге көннән шушы форсаттан күрешү форсатыннан файдаланып, сезне котлап китмәкче булам. Әле 2 атна элек кенә туган көнегез булып узды. 75 тулды. Түгәрәк дата. Бәйрәмегез котлы булсын. Әле күптән түгел генә хәләл җефетегез белән яши башлауга 50 ел тулды, белүемчә. Менә бәйрәм өстенә бәйрәм. Һәм белүемчә, узган елның тагын бер күркәм вакыйгасы булды ул сезнең өчен. Сез инде үзегезнең туган як тарихын өйрәнеп, китапны тәмамладыгыз. Алла бирсә, якын араларда басылып та чыгар. Менә шушы сөйләшүне дә башламакчы булам мин. Шушы үзегезнең туган як тагы авылларның тарихын өйрәнүгә багышланган китап ничегрәк язылды? Ул кайсы авыллар турында? Һәм бит инде мәгълүм түгел, мәгълүм дип сер түгел, халык саны алуга әзерләнәбез. Һәм менә безнең башкорт кардәшләребез, башкорт күршеләребез бик актив эшлиләр. Инде Пермь төбәгендәге авылларындагы яшәүче халыкны да башкортка чыгармакчы булалар. Сез инде мөгаен шушы авыл тарихларын өйрәнгәндә күргәнсездер. Сезнең районда, Октябрь районында, Пермь краенда башкорт авыллары бармы? Һәрхәлдә менә сезнең яшәгән районда. Иң башта теге татар авыллары тарихы башын әйтеп китәсем килә. Әлбәттә. Аның чишмә башы булды 1998 елда. Менә монда ярты гасыр булган инде. Шулай, шулай. 30 елга якын менә ул әйбер белән шөгыльләнә башлаган. Бу беренче минем китабым чыкты Азнакай районы Күктәкә дигән авыл турында. Ул бик матур китап булды, басылып чыкты. Бу беренче минем тәҗрибәм. Чөнки моны эшләдем мин Башкортстанга, Татарстанга килгәч, Казанга килгәч эшкә, мин ул эшне башкарып чыгардым. Бу менә авыл тарихының башы шунда булды. Аннары икенче авыл тарихы монысы үзебезнең якта. Безнең якта уен. Шундук сүзегезне бүлеп әйтим әле. Азнакай дигәннән соң, безнең бит башкорт кардәшләребез тырыша-тырыша Мөслим, Азнакай, Актыш, Актанышларны башкортка чыгарырга тырышалар. Күктәкәдә башкорт ниләрен күрдегезме соң? Бар, бар. Башкорт эзләре бар. Бар, эзләре бар. Эзләре бар. Анда бик кызык ул башкорт эзләре. Чөнки менә Күктәкә Ык буенда ич инде. Әйе. Шундый матур авыл, Ык буенда болыннарда урнашкан шундый искитмәле матур авыл. Халкы шундый кызык инде. Мин бик сөенеп эшләдем инде аны. Чөнки танышу, яңалык белән танышу үзенә күрә кешегә ниндидер рухи байлык бирәме, әллә нәрсә шунда. Мин бик тырыша-тырыша аны эшләп чыккан идем. Анда кызыгы шунда, Ыкның сул ягында Күктәкә авылы, аның белән рәттән Яланкүл дигән авыл. Хәзер икесе бергә кушылганнар инде алар. Яланкүле юкка чыккан, Күктәкә авылы сакланып калган. Ә революциягә кадәрле аларның җирләре Ыкның уң ягында булган. Революциядән соң теге Башкортстан Республикасын оештырганнан соң Ыкның теге ягын теге Ыкның теге ягындагы кешеләргә җирдә эшләргә мөмкинчелек бирмәгәннәр. Анда ябып куйганнар тегеләргә, җирләре юк, нишләмәк? Халык менә иң авыр 20-21 елда ачлык елларында күчкән Башкортстан җиренә. Күбесе күчкәннәр. Кемнең җире, җирләре шунда җирләре шунда булган кешеләр күчәргә мәҗбүр булганнар. Бу мәҗбүр мәҗбүри күчеш булган бу авылның. Бик авыл. Ну, анда күчеп алар бик матур Кош-Тирәк дигән бик матур авыл төзеп куйганнар. Ул данлыклы Башкортстанда авыл. Бу Дүртөйле районымы? Юк, бу менә керәшеннәр яши торган район. Нинди район? Анда Октябрьский. Юк, юк. Октябрьский. Бакалы. Бакалы. Бакалы районы. Бакалы районына керә бу. Ә икенче минем тәҗрибәм үзебезнең як авылы. Ансы булды Чәйкә авыл. Ул зур авыл, мәгърифәт үзәге, анда 10 еллык мәктәп. Мин Пермьдә эшләгән вакытта ук ул авылга килгәли идем, лекция белән укырга шунда, мәктәп директоры белән, аннары колхоз җитәкчесе белән танышып киттек тә якыннан. Бер сөйләшеп утырганда алар әйтәләр, Фәйзулхан абый, авылның тарихын яздырасы килә. Ни, сез эшләмәсезме? Мин әйтәм, әйдәгез, эшләп карыйк, бәлки барып чыгар. Барып чыкты, эшләдем мин аны. Но ул чакта миңа авыррак туры килде, чөнки мин доктор диссертациясендә эшли идем ул чакта. Шуңа күрә китап чыккач, китапка презентация мин бара алмадым. Презентация минсез үтте. Матур булган инде, алар Чәйкә авылы андый әйберне оештыра белә. Соңыннан 2006 елда Пермь өлкәсендә Татарстан Татарстан көннәре? Әйе, Татарстан көннәре булды. Бер атна, атналык булды ул. Бер атна. Һәм ул делегация составында мин дә булдым. Аны оештырды Рәшит Җәгъфәров. Җәгъфәров дустым оештырды. Мин аңа әйтәм инде. Рәшит, син оештыр әле шулай итеп. Мин миңа кирәк авылларга кертеп. Мин үзебезнең яктагы авылларга кереп чыгасым, күрәсем килә, бигрәк тә Чәйкә авылда. Шулай дигәч, ул әйтә, эшлибез, борчылма. Мин шалтыратып әйттем, мин әйтәм, сездә булабыз. Алар әйтә, ярар, бик әйбәт, без синең презентацияне хәзер шунда оештырабыз. Шулай матур итеп презентация оештырдылар алар. Моннан килгән, Казаннан килгән кунаклар алдында, аны мине мактадылар, инде тегесе монысы. Алар әйбәт үтте инде. Аннары бик авыл тарихы, мин үзебезнең төбәкнең тарихы белән түгел, Чирмешән авылларының ике тарихын эшләдем инде. Ялгышмасам, Чагадай һәм Урман асты Үтәмеш. Әйе, Урман асты Үтәмеш беренчесе, икенчесе Югары Чагадай авылы тарихы. Менә үткән ел гына чыкты, бик зур күләмле, матур китабым минем. Анысын бик сөенәм, чөнки затлы итеп эшләнгән. Урман асты Үтәмеш. Юк, монысы Чагадай. Чагадай үткән елгысы. Анысы Чагадай тарихы. Ул да матур гына булды, Үтәмеш тә бик матур. Аларның уртаклыгы бар ике авылның, чөнки алар килгәннәр Иделнең уң ягында, тау яктан килгән мишәрләр. Элек Мордовия ягыннан килгәннәр инде алар. Менә шунда Ачыкладыгыз. Әйе, мин аны ачыкладым. 1722, беренче ревизия ниләренә кадәр төштем мин аны. Һәм ачыкланды. Менә Югары Чагадайда элекке вакыттан да аларның шәжәрәсе эшләнгән булган. Һәм ул чынлап торып бик күбесенең ни шәжәрәләре ачыкланды документлар белән. Чынлап торып шулай дөрес язылган күбесенең. Ну, кайберсенә өстәмәләр дә була инде документлар аша, чөнки буыннар төшеп кала барыбер яттан, буыннан буынга тапшырылган вакытта. Менә шулай итеп, менә үткән ел мин эштән киттем. Шуңа күрә минем вакыт күбрәк. Аннары тагын бу зәхмәт, пандемия, пандемия миңа файдалы булды. Без авылга качтык, Арчага, Кайсарга. Һәм мин ел буе диярлек менә шул эш белән шөгыльләндем. Чөнки мин элекке елның декабрендә Октябрь районында туган якта булган идем. Администрация, главага кереп сөйләштек инде, менә шундый ниятебез бар, ничегрәк. Ул әйтә, эшләгез, без поддержим дигән була инде урыс абзый. Шулай дигәч, без тырыша-тырыша эшләп эшли башладык. Октябрь районында, Пермь краенда хәзерге вакытта 23 татар авылы. Менә шул татар авылларының тарихын эшләдек инде. Ә моның, минем өчен моның нигезе бар иде. Чөнки мин бит монда Казанга иялегә килгәндә, тарих бүлегенә эшкә алганда, миңа әйткәндә, максат итеп куйганнар иде, Пермь татарларының тарихын эшләргә. Мин 4 ел эшләдем аны. Китап та булмады инде ул. Мин мәкаләләр әзме күпме бастырдым инде төрле гәҗит, журналларда. Ә зур китап эшләнмәгән иде. Материал бар. Оеткысы салынган. Оеткысы салынган һәм мин күзаллыйм инде. Һәм анда менә тарих белән кызыксынган кешеләр перепись материалларын тапканнар. Тапканнар электрон вариантын, Мәскәүдә бар ич инде алар. Мин аның кайда булганын беләм. Алар шуның электрон вариантын тапканнар, безнең якның авылларының. Һәм миңа бирделәр, Фәйзулха абый, укый алсаң, укырсын. Ну, мин аның белән шөгыльләнгәч укый алам инде. Укыдым, ачыкладым. Безнең якта татар авылларының өстенлеге шунда, анда перепись материаллары 1623 елдан сакланган. Ул бик кызык. Мин аны үзем архивта... Беренче, икенче ниләр инде бу ревизия? Юк, бу ревизия түгел, ул писцовая книга дип атала. Ревизия хәтле. Ревизия кадәрле. Ну, элекке заманда бит инде патша заманында да системалы рәвештә халык санын алып барганнар. Аның максаты булган инде теге налог түләүне. Дөрес, дөрес түлиләрме? Менә шуны ачыклар өчен эшләнгән бу әйбер. Һәм беренче нидә анда чынлап торып язып куелган ничә ясак күпме түли. Анда тире белән түләгәннәр инде, кыргый хайванның тиресе, өч тире ярты ясак булган инде. Полный ясак 6 тире. Ну кыйммәт ул чакта. Бу нәрсә тиреләре? Нинди нинди хайван, нинди җанвар? Куничный. Куница нәрсә була инде ул? Мин Кеш инде ул. Кеш буладыр ахрысы. Ну затлы хайван инде. Затлы тире. Ул 50 тиен торган берсе. Шул исәптән. Алар башта шулай күп итеп алардан налог җыйганнар, ә соңыннан бу хайваннар беткән. Киметкәннәр аннары. Ким икешәр не түләргә мәҗбүр булганнар инде. Ә соңыннан инде ул тире урынына ясак түләгәннәр акча белән. Менә шундый булган. Һәм бу материаллар булгач, анда 1678 79 елны перепись булган. Ә 1704 елда Күңгер иязе инде анда татарлар яшәгән ияз. Ул иязне Казаннан тапшырганнар Себергә. Шул вакытта перепись үткәргәннәр, күпме икән, ачыклар өчен. Ул бик кызык материал бирә. Анысы бигрәк тә кызык, чөнки анда һәр авылның кайда икәнен күз аллап була. Анда географик берәмлекләр кертелгән. Җирләре кайда? Менә елганың исеме куелган анда кечкенә генә елгаларның исемнәре бар һәм күз алдыңа китерәсең, кайсы авыл кайда урнашкан була. Менә шушы 23 авылның берәрсен башкорт авылы дип әйтеп буламы соң? Ни, башкорт галимнәре безнең яктагы кешене нигә башкортка кертәләр инде. Монда әйтергә кирәк, иң баштан ук Күңгер ягындагы халык ул бер мәртәбә дә башкорт булмаган. Чөнки әгәр дә башкорт булган булса, безнең якта булган булырлар и типтәрләр. То есть Казан ягыннан килгән кешеләрне обычно документларда теркәгәннәр типтәр дип. Ә безнең якта типтәр юк. Күңгер ягында юк. Ул Краснофим ягында бар типтәрләр. Чөнки анда башкорт җирләре булган ул якта. Ә безнең якта юк. Ә безнең якта анда Сарыс дигән елга бар. Шул елга бездә башлана ул һәм Башкортстанга китеп кушыла. Уфа елгасына. Менә шушы елганың аскы ягында анда башкорт кабиләләре яшәгән. Аларның границасы һәм безнең яктагы кешеләр 18 гасырның ахырында башкортлардан җир алып татар авылын нигезләгәннәр. Ул авыллар хәзер дә бар. Я, ул авылның исеме дә Яңа авыл дип атала. Менә ул авыл хәзер дә бар, ну, кешесе уже бетеп килә инде. Бетә торган авыл. Болай каян килгәннәр безнең яктагы халык? Ул яктан караганда, мин тарихи яктан менә елгалар исемнәрен, кеше исемнәрен тикшергәннән соң шундый нәтиҗәгә киләм. Безнең якка килгән халык нигездә бик борынгы заманда, бик борынгы заманда ул моңа Великое переселение народов дигән әйбер бар ич. Менә шул заманда килгәннәрдер дип уйлыйм, төрки бабайлар. Һәм алар килгәннәр нидән? Алтай ягына. Чөнки бик күп уртаклык Алтайдан нинди елга исемнәре, елга исеме дә, аннары тау исеме безнең якта кабатлана. Менә ул бик бик ерак бит инде. Ничек итеп ул кабатлана? Мин уйлыйм инде, менә Алтай ягыннан төрки бабалар чын мәгънәсендә килгәннәр. Кайчан килгәне, әлбәттә, билгесез. Һәм ул территория бик зур булган. Менә сез башта ук әйттегез, Барда районы фәлән дип. Менә Барда районы аның башкортлар, монда башкортлар яшиләр дип кенә әйтәләр, име? Ә әле бик борынгы заманда ул булган бер халык яшәгән анда. Төрки бабаларыбыз, аның кабиләләренең исемнәре менә елга исемендә сакланып калган. Шул ук Барда исеме Алтайда бар. Кабилә исеме бу. Кабилә исеме Каҗмакты. Нидә Алтайда бар шундый. Менә Барда дигәне бигрәк тә инде. Барданың үзендә бар ул, име? Нидә Суксун районында бар. Пермь өлкәсендә. Һәм безнең районда. Ну, әз генә безнең райондагысы үзгәртелгән Бартым дип атала. Барда түгел, Бартым. Бар шул шул сүзнең исемнең бер варианты. Димәк, элекке заманда менә шушы кабилә бик нык таралган булган Пермь төбәгендә. Шулар нигезендә әкренләп кенә, мин уйлыйм инде, вакытлар уза-уза безнең бабайлар татарлашканнар. Чын мәгънәсендә. Ул булгандыр инде Алтын Урда заманында, аннары Казан ханлык заманында. Ә соңыннан инде безнең якка нык тәэсир иткән Ногай бабайлар. Һәм менә безнең үзебезнең менә шәҗәрә ногайларга барып тоташа. Һәм мин аңа элек көлебрәк карый идем инде, ногайлар каян булсыннар монда? Тикшерә башлагач, ногай эзләре дә табыла бездә. Әле менә үзегез дә менә монда да алып килгәнсез. 13 буынны гына беләм дип әйтә идегез, шушы китап язу барышында 20 буынга барып чыккансыз. Әйе. Әйе, чөнки китап өстендә эшләгән вакытта мин карыйм документлар буенча 1623 24 елгы перепись материаллары име? Без аны үзебезнең тамашачыларга да күрсәтеп алыйк әле. Менә шушы 20 буынны ачыклаган Фәйзелхак абый. Үзенең 20 буын бабасын. Без алдан белә идек инде, безгә әби бабайлары әйтеп калдырган шәҗәрә буенча 13 буынны сез әйттегез, миңа 7 буынны әйтеп калдырдылар инде. Аннары без әкренләп кенә үстек шулай. Тирәнәйттек. Тирәнәйттек. Юк, тирәнәйтмәде. Шул көенчә без өстәдек аңа. Минем балалар, оныклар менә шулай өстәлде 13 буын. Һәм эзләгән вакытта документлар буенча мин килеп чыктым нигә? Безнең галимнәр безнең якта язып алганнар борынгы шәҗәрә 20 гасырның башында инде. Мәдрәсәдә укыган шәкерт язып калдырган моны. Ул Иштирәк дигән авылдан бу кеше. Һәм бик зур шәҗәрә. Моны Миркасыйм абый Госманов язып алган. Безнең якка килеп. Ну, бик данлык тарихчы, аны белмәгән кеше юк инде, кызганыч ул хәзер исән түгел. Менә ул язып алган. Һәм безнең зат ул язып алган шәҗәрәгә килеп кушылды. Шунысы кызык, менә 1623 елгы, аннары 1679 елгы материалларда чагылган документларда шуларны карап, мин монда кайбер буыннар өстәлде. Шулай итеп безнең 20 буын килеп чыкты. Субханалла. Һәм буынның башында шунысы кызык. Күк бүре, Байсары һәм Бүреҗан. Бүреҗан, Бүреҗан. Алар булганнар татар князьләре. Менә шундый үзенә күрә бик кызык инде. Димәк, сез дә князь буласыз инде чагында, Фәйзелхак абый. Әйе, син кем белән сөйләшкәнеңне белеп тор дип. Белемрәк сөйләш минем белән. Субханалла. Минем өчен кызык кына инде ул. Ну, шулай булуга карамастан, менә чын мәгънәсендә эзләнсәң, менә нәсел шәҗәрәсен тирәнәйтеп була икән. Бу 23 авылның тарихын кузгаткач, бу китап шактый саллы чыккандыр инде. Ул китап саллы була инде. Менә әле фото сурәтләр куймыйча, аның күләме 400 биттән артыграк. Субханалла. Чөнки монда кертәбез бөтен перепись материалларын 1763 елга кадәрле. үткәрелгән өч ревизияне һәм бу ревизияләргә кадәр үткәрелгән перепись материалларын да. Һәм алар шуның нигезендә бөтен кеше дә үзенең шәҗәрәсен эшли ала. Архивка кереп эзләп йөрисе юк, укылган, ал да үзеңнең бабаларың шәҗәрәне эшлә. Менә безнең якта рәттән мин әйтеп киттем ич инде, балыкчы дигән кабилә. Балыкчы дигән кабилә булган безнең белән рәттән. Һәм ул чынлап торып чик булган инде. Безнең Пермь Кунгыр татарлары һәм балыкчы кабиләсенең чиге. Менә тагын да кабатлап кына әйтәм, 18 гасырның ахырында аларның җирендә татарлар барып сөйләшеп, җир алып, анда татар авылы оештырганнар. Шул ук кабилә исеме дигәннән Балтач дигән авыл бездә дә бар, Башкортстанда да бар. Аны инде теге халык этимологиясе диләр, балта сүзеннән дип әйтәләр дә, имештер ки, балта остасы. Ул бит инде кабилә исеме. Әле мин анысын әйтә алмыйм. Ул кеше исеме, Балтач. Кеше исеме. Кеше исеме ул, Балтач. Кабилә исеме инде. Әйе, әйе, шулай булырга мөмкин. Менә Истәк дип әйтәбез инде. Ул авыл исеменә әверелгән. Авыл исеме кеше исеменнән. Гомумән, менә безнең якта күп авылларның исемнәре яисә елга исеме, яисә авылны нигезләгән кеше исеме инде. Димәк, монда һич тә милләт атамасы белән кабилә атамасын тәңгәлләштерергә ярамый. Юк инде. Юк, милләт бит инде ул 19-20 гасырда формалашкан әйбер. Гомумән, без үзебезне милләт дип әйтә дә алмыйбыз. Менә башкортлар милләт ул нәрсә дигәнне аңлата. Үз дәүләте булган халыкны дигән мәгънәне бирә бит ул милләт. Үз дәүләте булган. Һәрхәлдә Алтын Урда, Казан ханлыгы безнең булган, без әле бит әйтәләбез. Әлбәттә, милләт дип. Татар татар милләте оешкан Алтын Урда заманында. Чөнки ул бик күп кабиләләрдән берләштереп. Әйе, теге доминирующий була инде урысча әйткәндә. Кабилә, татар кабиләсе. Шуңа күрә барысы да татар була. Ул вакытта бит менә бер нәрсәне безнең тарих белән кызыксынган кеше дә игътибар итми. Элекке заманда менә төрки халыкларында да, башка халыкларда хак әйбер бар. Борынгы заманда. Менә хәлсез, мескен кабиләне көчлесе басып алган, үзенә буйсындырган. Менә буйсынган кабилә җиңүче кабиләнең исемен алган. Һәм ул башланган кеше исеменә. Һәм бу хакта шунысы кызык, язып калдырган 8 гасырда теге Монголиядә бар ич инде ташка язылган әйберләр. Күлтәгиннең менә менә шунда язылган бу. Анда теге кытайлар төркиләрне басып алганнан соң Кытай исемнәрен йөртә башлаганнар төркиләр. Шунда аяныч яза, язган кеше әйтә инде, кайда синең халкың, кайда синең дәүләтең? Нишләп син кешегә иярәсең ди. Әйтә, менә анда шундый кызык яз, язмалар бар. Аны бит фикер йөртә алган ул заманда безнең бабалар. 8 гасырда бу язылган. Бергә булып дәүләт оештырырга кирәк икәнен аңлаганнар ул вакытта ук. Менә шуңа күрә юкка гына түгел, менә Болгар дәүләте дә, аннары Хазар дәүләте дә, аннары башка дәүләтләр дә, алар бит төрки каганатлар, алар юкка гына килеп чыкмаган, чөнки дәүләтне оештыра белә торган халык булган болар. Аңа бәлки тәэсир иткәндер кытайлар, бәлки безнең төрки бабайлар кытайларга тәэсир итеп, кытайлар ясагандыр дәүләт. Аны бит беркем дә белми. Миңа әле шундый кызыклы факт әйттеләр. Менә Кытай стенасы бар бит инде. Сезнең күргәнегез бар микән? Юк, күргәнем юк. Ата торган итеп теге якка карап өнителгән ди, теге ата торган ниләре. Димәк, аны ди кытайлар түгел, безнең бабайлар төзегән дип әйтә ул. Чөнки бу яктан караганда ди, ату ягы теге якка таба ди. Мин анысын әйтә алмыйм. Анысын әйтә алмыйм. Ну, тарихка кереп калган ич инде ул теге Кытай стенасы, кытайлар эшләгәннәр теге. Мин уйлыйм инде бу ревизия, бу факт юкка эшләнә торган әйбер. Менә шундый теге мантыйк ягыннан туры килми дип әйтәләр алар. Ну, бәлки шулайдыр. Ул нигез бирми барыбер. Кытай түгел, монда төрки бабайлар. Кытайлар бик куркып торганнар инде. Шуңа күрә теге һөҗүм итмәсеннәр дип бу бит инде стена төзелгән. Әлбәттә, әлбәттә. Мин гомумән менә ни теге татар халкын күтәрү өчен ниндидер экзотик фикерләр йөрткән кешене җаным сөйми. Җаным сөйми, чөнки Алай итеп халыкны күтәреп булмый. Яхшы. Халыкны күтәреп, аны нигезле тарих эшләргә кирәк. Һәм син эшләгән тарихны башка тарихчылар кабул итәргә тиеш. Кабул итәрлек итеп эшләсәң генә, Дәлилләсәң генә. Дәлилләсәң генә син күтәреләсең. Дөрес. Шуңа күрә мин теге Бу фикер бәхәсле дип инде. Бәхәсле дип әйт кенә читкә китәм инде. Яхшы. Менә тагын тагын бер теманы күтәрмәкче булам. Без әле менә кичә генә дустыбыз Вячеслав Даниловның хәлен белешеп чыктык. Сез ул инде үзенең туган авылы Кайбыч районының Хуҗа Хәсән авылы турында ике китабын язды, калын-калын кирпеч калынлыгында. Белүемчә, сез аңа теоретик яктан булыштыгыз китабын язырга. Сез керәшен тарихын дип әйтимме, чукындыру тарихын өйрәнгән кеше, ул җәһәттә берничә китап та чыгарган кеше. Менә шушы керәшеннәр мәсьәләсен күтәрик әле. Яңа чукындырылганнар бар, элек чукындырылганнар бар. Алар арасында дөрес әйтәләр инде, заманында теге татарлашып киткән марилар, чувашлар да бар дип. Алар инде татарлашып киткәннәр. Ләкин бит хәзер безнең сан алуны, халык санын алуны оештыра теләүчеләр аларны аерым халык итеп күрсәтмәкче булалар. Әмма бит инде алар татарлашканнар, үзләрен татар милләтеннән дип саныйлар. Менә шуларга җавап төсендә нәрсә әйтә алабыз? Бу минем өчен иң авыр мәсьәләләрнең берсе. Мин бит менә фәндә бер 20 елдан артыграк бу мәсьәлә белән нигездә шөгыльләндем. Мактанып әйтә алам, бу керәшен мәсьәләсе, менә татар халкын чукындыру мәсьәләсен доктор диссертациясе дәрәҗәсенә күтәреп, аны яклап, бернинди каршылыксыз мин уздым. ВАК аша. Ул җиңел булмагандыр, но миңа бер нәрсәсе дә килмәде. Чөнки ул Димәк, дәлилләрегез нигезле булган. Дәлилләре бар, нигезле. Әлбәттә, мине хәзер бик нык тәнкыйтьлиләр. Тәнкыйтьлиләр, бигрәк тә урыс галимнәре инде. Тегесен дөрес язмаган, монысын дөрес язмаган. Мин аны укыйм да сөенәм. Димәк, дөрес язганмын. Димәк, дөрес язганмын. Менә фән ягыннан мин беренчеләрдән булып бу керәшен мәсьәләсенә кергән галимнәрнең берсе. Чөнки 80 елларда менә Горбачевка рәхмәт әйтергә кирәк. Ул бит ачты архивларны. Менә ул ачылды да, ябылды хәзер, тагын кертмиләр. Менә ул шундый вакыттан файдаланып калдык без. Аннары нидә библиотекада мин университет библиотекасында эшләдем инде. Безнең бит иң зур байлык менә Татарстанның халкы белән рәттән менә университет библиотекасы. Андый библиотека менә Идел буенда бер җирдә дә юк. Ул Мәскәүдә бар, шундый библиотека, Ленинградта бар, Санкт-Петербургта шундый библиотека. Бу өченче библиотека. Чөнки 1804 елда университет оештырылганнан соң, ул заманда законнар әйбәт эшләгән. Чыккан һәр китап монда университетка китерелгән, сдавать иткәннәр. Мәҗбүри рәвештә. Ул хәзер ул закон үтәлми, ул закон хәзер дә бар. Аны беркем дә үтәми. Менә үзе чыгарган китапны тиклегә итеп бирәсе килми. Ә дәүләт аңа акча бирми, алы сатып алырга. Шуңа күрә кеше аны тапшырмый да. Күп кенә чыккан китаплар библиотекада юк. Ә менә 19 гасырда мин Пермь ягыннан килгәч, монда килеп, аптырыйм, мин әйтәм, Пермьдә юк. Пермьдә чыккан китап Пермь библиотекасында юк, ә монда бар. Сөенә-сөенә укыйм тегене. Ә керәшен мәсьәләсенә килгәндә, монда бер яктан караганда катлаулы әйбер юк. Минем өчен галим буларак. Ә керәшен халкы өчен монда авыр мәсьәлә шул, беркем дә үзен бит кимсетеп күрсәтәсе килми. Керәшенме ул, татармы, башкортмы, башка халыкмы. Шуңа күрә алар керәшен дип әйткән чакта үзләрен кимсетелгән кеше сыман итеп карыйлар. Ни өчен болай? Чөнки аның нигезе салынган урыс дәүләте белән. Урыс дәүләте махсус аны эшләгән. Татар халкын икегә аерырга, дин буенча. Чөнки исламны җиңәсе килгән ич аның. Ул бит монда походка килгән ислам динен таратыр өчен түгел, бетерер өчен килгән. Бетерәм дип. Әйе, ул бит турыдан-туры язганнар, крестовый поход дип язган, язылган. Мин даже мәкалә дә язган бар. Минем шундый. Крестовый поход в Казани дип язылган. Минем мәкалә бастылар аны 90 елларда. Хәзер бастырып булмый. Ул басылып чыкты. Ул чын мәгънәсендә шулай. Алар бит шуңа күрә керәшен халкы ул Казан ханлыгын буйсындырганнан соң махсус сәясәт нигезе, нәтиҗәсе сәясәтнең. Шуңа күрә керәшеннәр килеп чыкканнар 1552 елдан соң. Анда 52 елдан соң сразу түгел, турыдан-туры түгелдер дип уйлыйм. Чөнки 1555 елда епархия оештырылган, то есть поплар килгән, махсус чукындыру өчен. Менә шулар эшне башлап җибәргәннәр. Һәм монда әйтергә кирәк, тагын керәшеннәр килеп чыгуының бер сәбәбе, монда бит Казан ханлыгын җимергәннән соң 5 ел Ватан сугышы. Татар халкы дәүләтчелекне яңадан торгызу өчен 5 ел сугыш алып барган. Моны без бик кычкырып сөйләмәсәк тә, ул тарихта бар бит. Ул аны Черемисская война дип чирмешләр өйрәнә, аларга рәхмәт. Алар өйрәнә аны, Черемисские войны дип. Ул чынлап та тарихта шулай дип. Чөнки бу сугышта татар белән рәттән кайвакытта татардан да күбрәк чирмешләр татар өчен сугышкан. Чөнки алар татар белән гомер-гомергә бергә яшәгәннәр. Шуңа күрә дәүләтне, теге урыс дәүләте килгәч, алар өчен начаррак булган. Татар ханнары чирмешләргә әйбәтрәк караган булып чыга инде. Аннары яңа керәшеннәр һәм иске керәшеннәр, старокрещенный, новокрещенный. Мин бит эзләнә торгач законын таптым. Бу Екатерина чыгарган законда язылган. Кайсын әйтергә старокрещенный, кайсын әйтергә новокрещенный. Анда турыдан-туры язылган. Беренче ревизиягә кадәрле чукынган кешене әйтергә кирәк старокрещенный. Беренче ревизия булган 1720 елларда. Ул бер генә ел түгел, 20, 22, анда даже 19-да да булган. Менә шул заманда беренче ревизия, Петр патша уздырылган ревизиягә кадәрле чукынган татар халкы чукындырылган чукындырылган татар халкы атала иске керәшен дип. Моннан соң чукындырылганнар атала яңа керәшен дип. Тик монда бер нечкәлек бар. Күпләп чукындыру оештырылган бит Иван Грозный заманында түгел, Петр патша заманында да түгел. Аннан соң 1741 елдан алып 1762 елга кадәр. 33 ел монда 64-кә кадәр инде Новокрещенская контора эшләгән. Менә шул заманда 33 ел махсус чукындыру сәясәте үткәрелгән һәм күпләп чукындыру оештырылган. Монда нечкәлеге нәрсәдә? Нечкәлеге шунда, чукынган кешеләрне элек чукынганнар янына күчергәннәр. Чөнки татар авылында булса, мөселманнар белән яшәсә, теге яңадан мөселманга әйләнә. Шуңа күрә аларны күчереп утыртканнар. Ну, бу мәсьәләне бөтенесен дә күчерә алмаганнар. Чөнки кеше күчә алмый. Бу бит теге акча кирәк, менә менә күчеп китү, җирне тегесе монысы, монда зур проблемалар туа. Шуңа кеше кеше моңа бик каршы чыккан. Бигрәк тә керәшеннәр каршы чыкканнар моңа. Шуңа күрә әйткәннәр, махсус законда чыккан аның. Керәшенне күчермәскә, ә татарны күчерергә. Шуңа күрә татарларның менә шушы заманда күпләп Башкортстан территориясенә, Себергә, Уралга күчүләр шул вакытта күзәтелә. Менә һәм иске керәшеннәр янына яңа керәшеннәр килгәч, берничә елдан тегеләр бер дә яңа булып йөрисләре килмәгән. Һәм гаиләләр буталып беткәннәр. Шуңа күрә искесе яңасы барысы бергә кушылган. Анда ис кайчан кайсы чынлап иске, кайсы яңа, аны тарихи яктан аерып алу мөмкин дә түгел. Аны махсус өйрәнергә кирәк, анда статистиканы алар һәрхәлдә язылган. Менә өченче ревизиядә, 1762 елларда үткәрелгән ревизиядә беренче мәртәбә керәшеннәрне барысын да язганнар. Аның татар исеме дә, урыс исеме дә, барысы да язылган. Каян? Анда бөтен кеше аны карый ала, ул материаллар Мәскәүдә саклана. Менә безнең дустыбыз Данилов әфәнде ул бөтен ул документларны белә, шуңа күрә ул үзенең бабаларын турыдан-туры мөселманда исемнәре ничек булган, аларның барысын да ул яхшы белә. Инкарь итми аны. Чынлап торып ул шулай булган. Һәм мин уйлыйм инде ул гомумән бездә керәшен мәсьәләсе булырга тиеш түгел. Дин мәсьәләсе бит ул шәхси проблема. Ышанасыңмы син, керәшен буласыңмы, барыбер тик без татар булып кына калырга тиешбез дип. Фәйзулла абый, булырга тиеш түгел дә бит, әмма бит менә китереп чыгаралар. Аны махсус чыгаралар инде. Шуңа күрә аңа сөенергә генә кирәк. Бу безгә искә төшерәләр, сез татарлар. Смотрите. Буталмагыз, буталмагыз. Әйткәнгә кушылырга ярамый. Безнең үз фикеребез бар. Татар халкы бит акыллы халык. Аны өйрәтеп торасы түгел, безгә әйтеп торасы түгел. Без аны үзебез беләбез. Чөнки менә мин башкортларны да аларга үзләренә әйтәсем килә миңа. Менә җегетләр, теге урысча әйткәндә, напрасно стараетесь. Ахырда башкорт бетеп, барыгыз да татарча сөйләшә башлаячаксыз бит. Менә көлеп, көлеп сөйлиләр ич. Уфада, театрда, башкорт театрында. Спектакльдән соң. Сәхнә артында татарча. Сәхнә артында ничек сөйләшәләр? Татарча. Ә Казанда урысча. Урысча. Шуңа күрә монда ни? Ул бик начар әйбер аны. Башкортлар өчен. Юк, ул без, безнең өчен дә. Безнең өчен дә начар. Чөнки бит безнең халык башын бутау бара. Әйе, безнең өчен бигрәк тә менә татар, башкорт мәсьәләсен күтәрү, ул бит кирәк булмаган әйбер. Кирәк булмаган. Менә бигрәк тә ни анда менә башкорт кабиләләренә багышланган китаплар чыкты бит инде. Анда, анда бит 60 томмы? Әйе, бик зур. Мин аның кайберләрен укыйм, анда материал бик әйбәт. Но интерпретациясе, конечно, тарихка тәңгәл килми. Әйбәтен әйбәт әле мин үзебезнең авылда караган актарып чыктым да дип әйтим инде. Кемнәр теге башкорт дип язылган сословие бит инде. Ул якны гына язганнар, ә кемнәр типтә, кемнәр Казан татарлары, алар турында бер сүз дә юк. Минем бер бабай турында бар, икенче бабай турында бер нәрсә дә юк. Ул махсус эшләнә. Үзләренә файдалысын алганнар. Ягъни теге тулы түгел. Дөреслек бит ул тулы булырга тиеш. Дөреслек ярты дөреслек кенә була алмый. Ярты дөреслек икән инде шунда ук шик уята. Миңа мәсәлән бу нәрсә шундук шик уятты. Нигә алар үзләренекен генә язганнар? Менә үзләре башкорт дип санаганны гына. Безнең галимнәр менә соңгы көннәрдә китап чыгардылар инде махсус перепись материаллары буенча, Уфа язы буенча. Бу бик әйбер, бик әйбәт әйбер. Менә шулай эшләргә кирәк. Менә һәр авыл үзенең материалын карый ала. Бик әйбәт дип эшләнгән. Минем әле ул китап кулга килеп кермәде, электрон вариантын күрдем инде мин аны. Ә чын мәгънәсендә бик әйбәт зур эш эшләнгән. Бу тарих институты чыгардымы? Әйе, тарих институты эшләгән. Анда галимнәр нормально. Нинди китап? Әллә Уфа язының нәрсә халык хәтеремдә түгел, урысча чыккан инде ул китап. Менә күптән түгел генә интернетта нинең табып була. Табып, әйе, эленеп тора ул. Аны куйганнар, аны ачып, әйбәтләп укырга. Тарих институтының сайтына кереп карап табып була. Әйе, Татар әйбәт дигән сайтка керсәң, анда ни табып була. Табып була. Әйе, аны. Аны элеп куйганнар, күренеп тора. Карарга мөмкин. Перепись белән кызыксынган. Аннары тагын тик менә моны язган кешеләргә дә, башкаларга да әйтә торган бер сүзем бар минем. Чөнки менә алар анда бит переписьтә язылган ясаклы татарлар. Имә сезнең яктагы. Анда менә интерпретация бу фактны шулайрак бу ясаклы татарлар килгән нидән? Казан ягыннан. Дөрес түгел. Ясак түләгән кеше менә җирле халык ул. Ясак түләгән. Безнең якта нәкъ шулай. Менә Пермь төбәгендә җирле халык ул ясаклы дип язылган. Ясаклы. Ансы җирдән җирле халык. Россия дәүләте килгәнче Казан ханына, Ногай Урдасына ясак түләгән халык менә ясаклы татар дип язылган. Ә менә монда да ясаклы татар, ул җирле халык, моннан Казан ягыннан килгән татар түгел. Бу нәрсә турында сөйли? Димәк, бу җирлек ул татар дөньясы. Татар дөньясы. Әлбәттә, анда татар гына яшәмәгән. Башкортлар да булганнар инде. Шуңа күрә монда без башкортлар белән бүлешергә тиеш түгел. Бу кемнең җире, бу авыл кемнеке, теге авыл кемнеке. Тарихи яктан әйбәтләп карарга гына кирәк аны. Ничек итеп монда үзгәрешләр булган. Ул бит без безгә башкортны татар итәргә бер дә кирәкми. Һәм аларга да кирәкми татарны башкорт итәргә. Мин әйттем ич инде, моның нәтиҗәсе булырга мөмкин шундый, бөтен башкортлар татарча сөйләшәчәк. Инде болай да Дамир Исхаков яза, башкортларның өчтән бере татарларда никахта дип. Анысы да булырга мөмкин. Бу да начар күренеш түгел. Бу начар күренеш бит шунда, урыслашу процессы бара. Бик көчле. Ул бездә кызганыч, бик көчле бара татар халкында. Башкортларда тагын да көчлерәк. Тагын да көчлерәк. Менә мин үзем күз алдымда, менә нидән туган ягыма поездга утырып кайтып барам, минем янга купега кереп утырдылар яшьләр, студентлар. Сөйләшеп киттем, ни кыз белән җегет. Кайсы яктан, нинди авылдан сөйләшәм. Берсе булып чыкты татар, берсе булып чыкты башкорт. Сөйләшәләр. Урысча. Урысча. Бер сүз татарча сөйләшмәделәр минем белән. Мәктәптә димәк, урысча укыганнар? Бер сүз татарча сөйләшмәделәр. Бер-берсе белән дә, минем белән дә алар урысча. Мин әйтеп карыйм татарча. Юк, малай. Әйтмиләр бер нәрсә, урысча җавап бирәләр. Үзләре аңлый. Анда бит безнең якта теге Башкортстанның төньягында башкорт дип язылган кешеләр, алар берсе дә башкортча сөйләшә дә белми алар. Алар барысы да татарча сөйләшә. Менә безнең якта шикелле үк Барда районында анда бөтен кеше аның документына әллә нәрсә дип яз, но ул бит татарча сөйләшә. Ул инде татар булып формалашкан милләт буларак. Әлбәттә, әлбәттә аны, аны бит теге әйтәләр инде, имеш элекке заманда, теге совет заманында аларны татарча укытканнар, шуңа күрә татар кергән. Татарча укытмыйча аларны башкортча укытып булмый, алар башкортча анда бер нәрсә юк әле. Дәреслек тә юк, бер нәрсә дә юк. И самое главное, дәреслектә эш тормый, алар бит барысы да татарча сөйләшә. Шуңа күрә анда менә нидә Пермь кырында ике авыл бар анда. Безнең Куян авылы и Башкултай, Башкирский Култаево дип атала. Алар бит инде күп чын, чын татар авыллары алар. Алар гомердә алар башкортча. Менә анда Сәйдәшев фамилияле шәҗәрә белән шөгыльләнгән бер абзый бар. Ул мин башкорт ди ул үзе. Шәҗәрәсе буенча килеп чыга. Әй, әй, килеп чыга. Юк, алар чынлап торып башкорт дип язганнар. Менә анда рәттән утырган Яныши дигән авыл бар. Янеш авылы, име? Менә ул авыл татар булып калган. Чөнки ул теге не күңгер татарларына кергән ул. Ә болар ничек үзләрен башкорт дип яздыра алганнар, мин анысын аңламыйм. Ну, бер нигезе булгандыр инде заманында. Чөнки әйтәм ич, теге безнең як территорияне икегә бүленгән. Россия дәүләте кушып алгач. Бер ягы Күңгер ягы, монысы безнең як була инде. Ә икенче ягы Уфа ягы. Гәйнә ягы дип атала инде. Ансы менә Уфа ягына тарткан, Уфа язына кергән ул. Соңыннан ул Аса губернасы булса да, элекке заман буенча башкорт дип язылып, башкорт сословиесе белән булган. Ә менә шул ук Барда районының анда Тол елгасы бар. Тол елгасының баш ягында ул территория барысы да күңгер татарларының җире, безнең бабаларның җире. Менә мисал өчен минем даже ни без әбиебез, ни бабаларның шуннан хатын алынган, безнең авылга килгән инде. Минем бабаларның берсе шуннан хатын алган, шул авылдан. Күчтәнтей, менә нинең Рәшит Ягъфаровның туган авылы инде бу. Шуннан. Ә ул авыл 19 гасырга кадәрле 19 гасырның ахырында гына ни Оса язына икенче волостька күчергәннәр аны. Ә болай кергән ул Кунгрыга тартылган. Мондый хәл башка җирдә дә шулай. Шуңа күрә мин уйлыйм инде менә бигрәк тә перепись вакытында без башкортны да, татарны да саклап калырга кирәк безгә. Бер-беребез белән көрәшергә түгел, ә үзебезнең саныбызны сакларга кирәк. Безгә бар, менә мин уйлыйм инде, безгә татарга башка кешенең ни саны кирәкми. Без үзебез үзебезгә җитәрлек. Менә булганын юкка чыгарасы килми. Әмма бит менә шушы безнең башкорт кардәшләр Себергә барып та, Себер татар авылларында йөреп тә, аларны инде башкорт дип яздырмакчы булалар. Ни кызганыч. Әлбәттә, менә мин бит Сафакүл районына барып җирдек без. Сафакүлгә. Курган өлкәсе. Курган өлкәсе. Менә Батырша булып киткән Мансур авылы. Мин шул кадәр сөенеп бардым мин анда. Шундый матур җирләр, анда дала. Чөнки анда ниләр, казахлар яшәгән. Шунысы кызык, менә анда бу Мансур авылында нәкъ безнеңчә сөйләшәләр. Кыйны кушып, барам кый, кайтам кый. Мин аптырадым, мин әйтәм, бәлеш, кара, кыйча монда кадәр килгәннәр, безнең бабайлар монда килгән микән әллә дип. Ә аның бәлки нигезе безнең як кына түгелдер. Мин һәрхәлдә уйлыйм инде, шул Курган ягына кадәрле борынгы заманда безнең бабалар яшәгәндер бәлки. Ә икенче варианты инде борынгы заманда түгел, хәзер дә менә казахларның бер өлеше кый-гый дип сөйләшәләр икән. Шулай ук кыйны кушып. Кызык. Шуңа күрә Мансур авылында да шулай мин бер укытучы янына барып утырдым да сөйләшә башлаган идем, ул миңа кыйлар дип кыйгылдап җибәрде. Аптырап калдым мин. Фәйзелхак абый, менә инде 75-не тутырдыгыз. Байтак хезмәтләр чыгардыгыз. Шулай да төп хезмәтегез дип кайсы хезмәтегезне саныйсыз? Мин хезмәтем иң зурысы дип саныйм инде шул доктор диссертациясен. Аны бәяләнгән инде ул. Китап булып та чыкты. Китап булып чыкты. Аннары Китапның исеме ничек дип атала? Ислам и православие в России. От конфронтации к веротерпимости дип аталган китап. Ул зур китап инде, Мәскәүдә чыкты ул. Күләме зур, аның 400-гә якын битле зур китап. Кызганыч, менә Казанда чыгара алмыйм ич аны. Менә ярый мәскәүләр, рәхмәт алар миңа ярдәм итеп ниттеләр. Ә бу диния нәзарәтенә мөрәҗәгать иткәнегез юкмы? Юк, әллә нәрсә. Мин үзем яздым инде, ярар, үзем үлгәч чыгарырлар әле дип. Ә сез менә соңгы елларда, белүемчә, 10 елдан артык Россия Ислам университетында эшләдегез. Анда чыгарып булмыймы ул китапны? Болгар Ислам академиясендә. Менә кызганыч, анда бер мәртәбә чыгарырга итеп караганнар, видимо, өстән әйткәннәр. Ул планга да кергән иде. Миңа әйттеләр дә, чыгарабыз диделәр. Чыкмады. Башкаларның чыкты, минеке чыкмады. Мин артыннан йөрмәдем инде. Аннары тагын иң яхшы хезмәтләрнең кайсы икәнен авыл тарихы. Менә бигрәк тә Чагадай белән Урманасты Үтәмеш авыл тарихы, алар бик затлы. Шундый иллюстрация әйбәт кәгазьдә матур итеп эшләнгән, ул фәнни яктан да мисал булып тора инде. Аннары, ә болай табышлардан иң зур табыш дип әйтә алам, Мәскәүдә татар мәчетләрен җимергән документ табыл. 1742-43 елда бит татар мәчетләрен җимереп атканнар. 536 мәчетнең 418-е җимерелгән. Менә шулның исемлеген таптым. Бу иң зур ачышларның берсе дип уйлыйм. Бу басылып чыктымы? Юк, басыл, ага, журналда басылды. Без аны Рәшит Галләм белән эшләдек. Кайсы журналда? Гасырлар авазы журналында басылып чыкты. Брошюра итеп эшләп чыгарырбыз дип әйткән идек, тәки кул җитми әле. Аннары тагын икенче зур ачышым, монсы үзебезнең Пермь төбәгенә караган Песцовая кнәгә. Менә 1623-24 елда Кайсаров дигән кеше язып алган халык санын Пермь төбәгендә. Мин аны архивта таптым һәм үземчә укыдым. Элек укылган бу. Аннары анда китапка аның тамгаларын чыгармаганнар. Мин аны нидә, шул ук Гасырлар авазы журналында ул материалны бастырдым. Пермь татарларының Песцовая кенәгәсе дип ул мәкалә чыкты. Менә иң зур ачышларның берсе. Аннары мин тагын да архивта эшләгәндә төрле документларга очрыйсың ич. Шуңа күрә кызык әйберләр очрап тора, мин аны мәкалә итеп эшлим инде. Менә мисал өчен зур урысның Ключевский дигән галим. Ә ул Казанга килеп үзенең диссертациясен ясаган, язган монда. Чөнки Казанда архив материаллары сакланган. Соловки дигән менә төньякта бар ич, монастырь. Бик данлыклы. Һәм 1856 елда теге Кырым сугышы вакытында англичаннар бомбага тотканнар теге нейне, бу монастырьны. И курыкканнар, архив материаллары янарга мөмкин, сугыш булса. Һәм ул архив материалларын китергәннәр Казанга, монда. Хәзер ул материалларны алганнар Мәскәүгә, ул Казанда сакланган. Һәм шуны өйрәнер өчен ул килгән монда. Мин аның документларына ниттем, тап булдым. Аны беркем дә карамаган. Беренче мәртәбә миңа туры килде. Анда язылган аның заявлениеләре үз кулы белән язган, аннары кайчан килгән, кем белән эшләгән, кемнәр белән сөйләшкән. Менә шундый кызык материал. Мин кызык аны Ключевский турында шулай ук мәкалә язып куйган идем инде. Шулай төрле әйберләр инде, ачышлар ул булып тора, архивка керсәң, анда кызык әйберләр табасың. Әле сезнең Исхак Лотфуллин белән чыгарган китабыгыз да бар. Кайсы китап турында? Исхак Лотфуллин белән чыкты. Ансы, әйе, ансы, ансын сөйләргә ярамый торган, ансын сөйләмим шуңа күрә. Сез менә бу нидә Россия Ислам университетында нинди фәннәр укыттыгыз? Ничек болай шәкертләр менә безнең шәкертләр ничек әзерлекле күренәме, өметләре бармы? Мин Ислам университет ачылгач ук берничә елдан мине чакырганнар инде лекция укырга. Мин анда башта укыдым Россия тарихын, Татарстан тарихын, аннары шәжәрә буенча махсус татар шәжәрәсе дигән шәкертләргә курс укыдым. Ул беренче мәртәбә бик озак укыдым мин аны, бер ун ел укыдым. Аннары бетерделәр аны, кызганыч. Чөнки программаларны анда яңача төзәргә кирәк фәлән дип әйтеп, аны юкка чыгардылар. Кызганыч. Әйе. Ул әйбәт ие, аны кызыксыну тудыра иде. Балалар, шәкертләр өйрәнәләр. Ә шәкертләр турында мин төрле фикер инде, төрле шәкерт төрлечә. Менә заочно читтән торып укыганнар арасында бик өметлеләре бар. Чөнки алар күбесе югары белемле, олы кешеләр, алар ответственный инде. Дини яктан бәлки аларның белеме бик зур булмаса да, ни теләкләре бар. Менә тарих буенча да минем мин күп кенә шәкертләр белән диссертация яздым инде. Магистрская дигән хәзер диссертация язалар. Ул кандидатский түгел инде, но шундый ук дәрәҗәдә. Аның шулай ук аны оформлять итәргә кирәк, тегесе монысы. Минем иң өметле, иң кызык шәкертләрнең берсе Салават Кучумов дигән. Күчем затыннан. Бу Себер ягыннан да. Башкортстаннан. Башкортстаннан шундый шәп җегет. Ул китап итеп чыгарды Ислам дине Кемеров өлкәсендә. Ул Кемеров өлкәсендә эшли, хәзер дә эшли. Без аның белән аралашып торабыз. Менә шундый шәкертем булганга мин бик сөенәм. Мин аңа әйтәм инде, давай, син моны китап итеп чыгарасың. Мин кереш сүз яздым. Чыкты китабы. Нормально. Әйе, шундый, шундый бар шәкертләр. Төрлесе бар инде. Кайсы берсе укыйсылары да килмәгәннәр дә бар. Хәзер бит Очраклы килеш эләккәннәр дә. Әйе, ну хәзер менә алар җитми инде киткәч. Фәйзелхан абый, мөгаен соңгы сораудыр. Киләчәккә нинди ниятләр белән яшисез? Әле бит барыбер язарга, иҗат итәргә исәп бардыр барыбер. Галим ул эзләнүдән туктамый. Планнар бар, бар. Менә мин хәзер киләсе елга, шушы елга була инде планыбыз. Минем иптәшемнең туган авылы Каенсар авылының тарихын эшләү. Туган ягымныкын эшләдем, иптәшемнең авылының тарихын. Бу юнәлештә мин элек әзме-күпме эшләгән идем инде, архивта очраган материалларны теркәп бардым. Хәзер шуны эшкәртеп, бер ел эчендә бәлки әвеш-тәвеш китереп булмас микән дип өметләнәм. Әйе, ну, инде без эшсез тора алмыйбыз инде. Минем мин башка эшне әллә нәрсә белмим инде. Авылда яшәгәч инде безнең анда бакча бар. Мин анда җәй буе бакчада рәхәтләнеп эшлим. Ә кыш көне кар керим дә менә язам. Минем белүемчә, хәер, күпләр беләләрдер инде, сезнең бер улыгыз Ерак Көнчыгышта, Владивостоктамы әле? Әйе. Мэр урынбасары. Әйе. Ничегрәк менә сезнең юбилейга кайтканда инде ул якта татарлар бармы? Ничегрәк безнең милләткә мөнәсәбәт? Нәрсәләр сөйләде? Кызыксындыгызмы? Кызыксынам инде мин аның белән. Без һаман аралашып торабыз инде. Хәзер бит мөмкинчелек бар. WhatsApp аша күреп сөйләшәсең инде. Көн саен диярлек ул иртә белән шалтырата. Анда эш башлана бик иртә. Шуңа күрә мин иртә торам, шуңа күрә без аның белән аралашабыз. Азатмы әле? Азат. Ие, Азат. Кызганыч, ул гаиләсе монда инде, Казанда. Әле һаман алып китәлми. Аның ике баласы бар. Балалары үсәләр инде. Мэрның ние, заместителе инде, урынбасары булып эшли. Менә бер елдан артык эшләде инде. Үзен эшли ала ала алганын күрсәтте шикелле. Нәтиҗәсе бар ди инде. Губернатор да, мэр да мактыйлар дигән була инде. Менә алга таба ничегрәк булыр, минем кайтарасым килә инде Казанга. Үзебез белән рәттән булса әйбәтрәк. Сезнең ничә балада, сезнең эшне, нине, фәнне, фән буенча китәргә теләүчеләр юкмы? Балалармы, оныклармы? Әлегә юк. Минем дәвам итүчеләр, кызларым минем, алар укытучылар. Зур кызым минем Казанда укытучы булып эшли, рус теле һәм әдәбиятын укыта. Ул үзе талантлы, ул музыкант, шигырьләр яза, музыка яза, гитарада уйный. Менә шундый талантлы инде. Ә уртанчы кызым, ул яшь чагында ук спортсмен булды. Россия дәрәҗәсендә теге җиңел атлетика буенча сикерә иде бик. Ул җиңел, әллә кая сикерә. Ну, без аны алып кайтып китергә мәҗбүр булдык нидән, менә Пермьнән. Аның тренеры безнең кызыбыздан соң бик зур спортсмен әзерләп, шундый зур дәрәҗәләргә иреште. Бергә тренироваться иткән кыз инде аның белән. Ну, нидә, Мәскәү тирәсендә эшли, мәгариф системасында. Ул тоже укытучы, Казан педин университетын тәмамлады, математика факультетын. Хәзер ни, бизнес инде аныкы. Өч балалары бар, ике кызымның да. Кызлар. Субханалла. Минем барысы 8 онык инде. Алар үсә. Бай икәнсез. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Фәйзелхак абый, сезгә киләчәктә дә шушы фәнни эшегезне, иҗат эшегезне дәвам итегезне, итүегезне теләп калабыз. Әле иншалла Арча районы авыллары гына түгел, башка авылларның да тарихын өйрәнерсез. Әле менә сезнең шулай авыл тарихына алынуыгыз башка тарих фәннәре докторларына да үрнәк. Алар да шәт сезнең үрнәккә иярерләр. Кем әйтмешли, шушы авыллар тарихы аша шушы татарның бит инде ерак тарихы да языла. Әлбәттә, әлбәттә, әлбәттә. Шушы юнәлештә эшләвебезне дәвам итик, киләчәктә күрешергә язсын. Амин. Амин.